Салқын тигендир инде менә аларга. Менә мондый коралдылар алар. Биектау районы Чернышевка бистәсендә гомри төшче Диләрә Мамаева бакчасындагы үсентеләрне сабый караган кебек тәрбияли. Кишер, сарымсак һәм кәбестә салкынга чыдам, бик борчыласы юк, уңыш булырга тиеш. Ләкин менә помидор үсентеләрен хәтта җылы теплицада саклауы кыен ди. Май бик салкын булды. Мин тырыштым инде сакларга. Иссез сулар да куеп карадым чиләктәр белән. Ну, бәребер жарты помидорларым калды, сакланды. Менә апрельдә яуды яңгыр. Шуннан соң беренче яңгыр 13 июльдә без инде убыркыга чыкканбыз. Татар авыл хуҗалыгы фәнни тикшерүне институты җитәкчесе Рөстәм Низамов узган елгы кырлык куркынычрак иде ди. Язгы яңгырның мул уңышка нигез булуын ассызыклый. Кайбер культуралар соңрак чәчелсә дә, дымлы җир алар өчен бик яхшы ди. Тик шунысы бар, яңгырлар сәбәпле чәчү тоткарлангач урып җыю эшләрдә кичегергә мөмкин. Яңгырлар яу аркасында чәчелмей калган мәйданнар булырга мөмкин. Көнбагыш, кукуруза, аларга җитерешер өчен, өлгерер өчен күп вакыт кирәк, күбрәк вакыт кирәк. Әлегә фаразлар бирү иртәрәк булырга мөмкин, чөнки без әле көзнең нинди киләсен белмибез. Көз әгәрдә безнең сентябрь, октябрь башлары кыры җылы килә икән, ул культуралар тоже өлгерергә җитешәчәк и аларның тоже уңышларын җыеп алырга мөмкинчелек булачак. Дымлы һава торышы корткыч бизәкләргә, төрле авыруларга үрчү өчен уңай шартлар тудыра. Дымлы һава торышлары булу аркасында авырулар күбәяргә мөмкин. Шуңа күрә фунгицидлар белән яхшы иттереп вакытында эшләргә, авыруларга каршы бөтен чараларны вакытында кулланырга кирәк. Тирә-юнь яшеллеккә күмелсә дә, май айы һава торышы белән бик сөендергәне юк әлегә. Әле без календар буенча май аенда булсак та, һава торышы буенча апрель айы дәвам итә ди белгечләр. Чагыштыру өчен узган ел инде 9 майдан җәй айы башланган булган, ягъни һава торышы 15 градустан югарырак булган. Чагыштыру өчен узган төндә генә ярты айлык яңгыр нормасы төшкән һәм алда көннәрдә дә һава торышы уңай якка үзгәрергә җыенмый. У нас аномально холодная погода. Алда көннәрдә циклонны антициклон алыштырачак, кыры салкын һава торышы көтелә ди галим. Мы находимся под воздействием циклона. Менә күргәнегезчә, хәзерге вакытта Татарстан безгә йогынты ясый торган циклонның нәкъ үзәгендә. Шуңа көннәр яңгырлы, салкын, кичә кич сизелерлек суытты. Республиканың кайбер районнарында яшен, көчле җил дә булды. В некоторых местах Татарстана отмечались и грозы, и смерчи. Иртәгә Татарстанның кайбер районнарында туман көтелә, төнлә урыны белән кырау төшәргә мөмкин. Ачык һавадагы үсентеләрне сакларга кирәк. Яңгырлар кими-кимүен, тик салкынча һава торышы 27 майга кадәр дәвам итә ди белгечләр. Шулай да май салкын булса, ел уңышлы була дигән халык әйтеме күңелгә җылы кертә. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.